Alhamdulillahi Rabbil alamin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Biz tefsir dersine devam etimiz. Ham bugungi derste Fatiha suresinin 4. ayetini alırız. Ul da bulsa İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Biz sina gına ibadet kılabız, hem senden gına yardam soraybız. Bu indi bik de ahamiyetli ayetlerinin birisi. Çünkü mında özümüzün kimçiligimizni tanu, Allah Teala'ga muhtaç bulubuzny көрсәтү, Allah Teala'ны hakiki ilah dep аңа гына табынырга кирәк, андан гына ярдәм сорарга кирәк дип, Allah Teala'ны улуглау, хөрмәт итү, яратуны күрсәтә. Һәм монда да бар инде нәрсә кешенең тормышының төп максаты ассызыклана. Монда булса гыйбадәт кылу. Сиңа гына гыйбадәт кылабыз, синнән генә ярдәм сорыйбыз. Чөнки гыйбадәт кылу ул безнең яшәүебезнең төп максаты. Ничек Зарiyat сүрәсенең 56 аятында әйтә бит Аллаһ Субханаһу ва Тааля: "Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун" ди. Мин кешеләрне һәм җиннәрне ди бары тик миңа гыйбадәт кылсыннар өчен генә бар иттем ди. Димәк, бу дөньяда яшәүебезнең төп сәбәбе Аллаһка буйсыну, итаат итү, аңа табыну икән. Һәм бу аятта шуны сызыклый. Һәм менә шәһадәт кәлимәсенең мәгънәсе әшһаду ан ла илаһа илляллаһ. Шәһадәт бирәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы һичбер илаһ юк дип. Ягъни менә шушы Аллаһка гыйбадәт кылу. Һәм менә шушы Аллаһка гыйбадәт кылу өчен, Аллаһка гыйбадәт кылсыннар өчен Аллаһы Тааля пәйгамбәрләр җибәрде, китаплар иңдерде. Шул сәбәпле җәннәт белән җәһәннәм бар ителде. Һәм шул сәбәп өчен без сыналдык бу дөньяда. Гыйбадәт кылама кеше, яки инде үзенең нәфсенә, үзенең теләгенә ияреп, башка нәрсәләргә табына буйсынамы. Һәм менә монда да ияка, ягъни дамир фиил алдыннан килгән. Һәм менә бу күрсәтә менә шушы гыйбадәт шикләнгән, әгәр дә дамир фиил алдыннан килә икән, бу күрсәтә шикләнү. Нәрсә белән шикләнү? Димәк, гыйбадәт тиешле кемгә генә? Бары тик Аллаһка, бүтән бер кемгә дә түгел. Гыйбадәт ул нәрсә дигәндә, гыйбадәт ул Аллаһы Тааля яраткан һәм риза булган сүзләр һәм гамәлләр. Ул ачыктан эшләнә торган булсынмы, яки яшерен эшләнә торган гамәлләр, гыйбадәтләр булсынмы. Һәм әле гыйбадәтнең төрләре бар. Бар күңел белән кылына торган гыйбадәт бик мөһим, шулай бит. Менә курку, тәвәккәл кылу, өмет итү, ярдәм сорау күңел белән менә. Монсы инде иң авыры. Тел белән кыла торган гыйбадәтләр бар. Куръан уку, зикр әйтү, субханаллаһ, алхамдулиллаһ, тәсбих, тәһлилләр кылу, дуа кылабыз, телебез белән сорыйбыз Аллаһтан. Шулай бит инде. Мал белән кылына торган гыйбадәтләр бар. Садака биреп, закат биреп, берәр кешегә анда дару алып биреп, берәрнинди әҗәтен түләп, ягъни гыйбадәтнең бер төрле, шулай бит. Һәм тән белән кылына торган гыйбадәтләр бар. Намаз уку, ураза тоту, хаҗ кылу. Хаҗ кылуга инде тән гыйбадәте дә, мал гыйбадәте дә керә инде. Менә шушы бөтен тәһарәт, намаз, садака, закат, ураза, хаҗ, назр кылу, тәвәккәл кылу, булар бөтенсе гыйбадәтнең төрләре. Гыйбадәт шикләнми бары тик намаз белән, Куръан уку белән генә. Гыйбадәт ул бик күп төрле. Һәм кеше менә ялгыша гыйбадәт дигәндә ул намаз, мәчет, ураза, хаҗ дип кенә. Һәм ул уйлый менә күңелең берәр нәрсә
башка нәрсәләр белән бәйләп йөри икән, гадәттә инде киң таралган безнең күңел бәйләнгән бүгенге көндә акча белән. Шулай бит? Без акчага тәвәккәл кылабыз, акча булса менә эшлим мин аны дибез. Акча булса бар нәрсәнең бөтенесен сатып алам мин дибез. Акча өчен генә без дуслашабыз, акча өчен генә без дошманлашабыз. Бөтен уй фикер акчада гына. Бу шулай гыйбадәт, чөнки күңелең нәрсә белән бәйле. Гыйбадәтнең бит бар, күңел белән, калб белән, йөрәк белән кыла торган. Һәм күренә, кайбер вакытта менә акчага таянабыз без, яки дустыбызга бераз зур урында эшләгән кешегә таянабыз, шулай бит? Менә бу кеше шундый урында утыра, ул миңа бәрибер ярдәм итәчәк. Бәрибер мине анда саклап калачак. Ну, мәсәлән, берәр начарга белән эшләде, һәм аңа төрмәгә утыртырга мөмкиннәр булган. Инде акчасы да күп, зур урында абыйлар да бар, кирәкле кешесенә акча бирә. Теге кешесе сөйләшә, тәвәккәлли акчасына, шул дустына. Һәм шулай итеп китереп чыгар Аллаһ Тәгалә, теге зыян китергән кешенең тагын да зуррак, көчлерәк абзые килеп чыга да, хоп, моны аллары утыртып куя. Тәвәккәлләде, булдыра алмады. Шулай бит. Кайбер кешене киң таралган инде авырткан вакытта акчам бар, яхшы табибларны яллый, давалыйлар мине, шифа давалау булачак. Яны өметләнә шушы табиблардан, тәвәккәлли шушы вакытта акчага, һәм шушы көчле, гыйлемле, тәҗрибәле табиблар да моны давалый алмый. Әле давалый гына алмый, кайбер вакытта диагноз да куя алмыйлар. Акча бар. Яхшы Германияга бара, Израильга бара, диагноз куямыйлар. Яки диагноз куя, давалый алмыйлар. Яки менә кешеләр балага уза алмый. Шуннан соң инде клиникаларга барып, искусственное оплодотворение ясый. Бәрбер булып чыкмый. Акча да бар. Врачлар да көчле. Гыйлемле, тәҗрибәле. Әмма юк нәтиҗә. Күрәбез, монда күрсәтә Аллаһ Тәгалә, тәвәккәл кылмагыз әле ди акчагызга, өметләнмәгез ди шушы табиблардан, шушы зур абзыйларыгыздан. Аллаһ Тәгалә шулай итеп китереп чыгара, шундый зур мөмкинчелекләр белән дә син теләгән нәтиҗәңә ирешә алмыйсың. Менә монда күрсәтә, Аллаһ каршында без бик факирләр, бик мискиннәр икән. Без бөтенебез дә Аллаһка мохтаҗ икән. Һәм менә шушы күңел яшәеше дә, күңел халаты да диек, ул бәйле булырга тиеш Аллаһ Тәгаләгә. Менә өмет итәргә тиеш без Аллаһтан. Дустан да түгел, начальниктан да түгел, зур урындагы абзыйдан да түгел, тәвәккәл кылырга тиеш без акчам бар эшлим дип түгел. Аллаһ теләсә дип Аллаһка тәвәккәлләргә. Менә гыйбадәт. Һәм әйтте, гыйбадәт әле ул яратып, ихтирам итеп кылырга тиеш. Менә кеше Аллаһ Тәгаләне яратам ди, хөрмәт итәм ди, шулай бит. Әмма намазын укымый, розасын тотмый, хаҗын кылмый, закатын бирмей, садакасын бирмей, һәм башка төрле гыйбадәтләр. Мондый төр хакыйкатьтә карасан ялганчы. Бу кеше ялганчы. Ни өчен? Әгәр дә, мәсәлән, тормышыбызда карыйк, берәр кешене яратабыз икән, ул без берәр эш кушты икән безгә, берәр менә шуны эшләл дип әмер бирде икән, без аны яраткач эшлибез, шулай бит. Безгә ошамаса да, теге кешене ярату йөзеннән без аны эшлибез. Менә мине яратсам дип, бер шаткан хатын, кыз анда мине яратасың икән, давай бүтән шәһәргә, бүтән илгә күчен, шунда гына мин сиңа кияүгә чыгам. Ярата икән чынлап, ул китә күченә. Кушканын үти. Ни өчен? Ярата ул аны. Яраткан кеше өчен барысына әзер дип әйтәләр бит. Ягъни кушканнарын үти, әмеренә буйсына, чөнки ярата. Һәм шулай, әгәр дә ул кешене хөрмәт итә икән, ул бер шундый зур галим диек, яки зур дәрәҗәгә ирешкән кеше диек, аны хөрмәт итә икән, әгәр дә ул әйтә икән, моны эшләмәсен. Тыя икән бер нәрсә, ул тыела эшләми, чөнки хөрмәт итә теге. Шул кешене хөрмәт итү йөзеннән ул тыйганыннан тыела.
Әле бу кеше белән, бу дөнья белән генә бәйле. Һәм бу мисал, шушы кагыйдә безнең кайта Аллаһ Тәгаләгә. Әгәр дә без чын ихлас күңелдән Аллаһ Тәгаләне яратабыз икән, хөрмәт итәбез икән, без яратканга күрә аның әмерләрен үтибез, аңа итәгать итәбез, аңа буйсынабыз. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләне хөрмәт итәбез икән, аны олуглыйбыз икән, без аның тыйганнарына шулай тыелабыз. Чөнки хөрмәт иткән хөрмәт иткән затның тыйганнарыннан тыелмыйбыз икән, димәк без аны хөрмәт итмибез дигән сүз. Ә хөрмәт иткән кеше ул куйган кануннарны үтиячәк. Һәм шуңа да менә бу гыйбадәттә, менә шушы ярату, ихтирам итү, аны улуглау, дандау бик мөһим әйбер. Шуңа да бу гыйбадәт кылганда без ияка нәгъбуду, сиңа гына гыйбадәт кылабыз дип ассызыклыйбыз. Чөнки гыйбадәт ул тиешле Аллаһ Тәгаләгә генә. Бу дөньяда бар бирүче Аллаһ Тәгалә. Һәм шушы барлык биргәннәре өчен без аңа шөкер йөзеннән, рәхмәт йөзеннән гыйбадәт кылырга тиешлебез. Чөнки бик яхшы беләбез, бер нәрсә дә бушка килми. Һәрбер килгән өчен без түләргә тиешбез. Шулай бит? Берәр кеше яхшылык эшләде икән безгә, авыр чакта ярдәм итте икән, без инде аңа рәхмәт әйтеп, берәр яхшылык белән берәр нәрсә эшлибез. Мәсәлән, кибеткә кереп, төрле кирәк-яракларны алдык икән, кассага барып без түлибез. Безгә шушы уңайлыкларны тудырган өчен, шушы безгә кирәкле азык-төлекне, товарны алып кайткан өчен, шушы хезмәт өчен. Шулай бит, инде без аларга түлибез. Әгәр дә шушы кирәк-яракны алабыз да, кассадан түләмиш чыгып китәбез икән, без инде нишләгән булабыз? Шушы канунны, шушы тәртипне бозган булабыз. Безгә я штраф сугалар, я төрмәгә ябалар. Шулай бит. Чөнки һәрбер сиңа биргән уңайлыклар өчен син түләргә тиешсең. Бушка бер нәрсә дә юк. Әмма кызганыч, без моны аңласак та, Аллаһ Тәгалә тудырган уңайлыкларны без кулланабыз. Һавасын сулыйбыз, суын эчәбез, биргән ризыклар белән тукланабыз. Кояш җылысы белән җылынабыз. Шулай бит. Ул биргән аяклар белән йөрибез, ул биргән күз белән күрәбез, ул биргән куллар белән тотып төрле эшләр, гамәлләр кылабыз. Төрледән татлыдан татлы менә җәй көне җиләк-җимешләр ашыйбыз. Әмма хакын түләмибез. Ничек итеп? Гыйбадәт кылып. Гыйбадәт кылу шушы нигъмәтләргә бөтен биргән Аллаһ Тәгалә тудырган уңайлыклар өчен шөкер йөзеннән рәхмәт әйтү. Гыйбадәт аша Аллаһ Тәгалә кимчелегебезне аңлап, иң кадерле булган йөзебезне сәҗдәгә куябыз. Эй рәхмәт сиңа, Раббым дип. Мин рәхмәтлемен шушы биргән сәламәтлегең өчен, шушы биргән ризыгың өчен, шушы биргән малың өчен, шушы биргән һавалар, сулар өчен мин танап сиңа рәхмәт әйтәм дип, башыбызны сәҗдәгә куябыз. Буйсынабыз, үзебезнең Аллаһ каршында түбәнчелегебезне күрсәтәбез, итәгатебезне. Һәм монда да ияка нәгъбуду, сиңа гына гыйбадәт тиешле. Сиңа гына гыйбадәт кылабыз, чөнки син бар нәрсәне бирүче, син генә бар дөньялар белән идарә итеп торучы, шуңа да тиешле сиңа гыйбадәт кылу, буйсыну, итәгать итү. Әмма кызганыч, бүген көндә без инде нәрсә гыйбадәт кылабыз? Малга, байлыкка, шулай бит. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм, карагыз, менә әйтәләр бит, диге диндә бөтен нәрсә шуңа элек калмый. 14 ел элек тә Аллаһ Тәгалә инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә белдерткән, кеше байлыкка, малга гыйбадәт кылачагын. Һәм 14 гасыр элек Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм инде Бухари җыентында килә торган хадистә әйтеп куйган бит.
Таиса абдуд динар ди. Бәхетсез ди, халак булды шундый кеше ди, кимди динар, ягъни акчага гыйбадат кылучы ди. Акча кылу ди. Таиса, ягъни бәхетсез ди андый кеше, халак булды ди. Менә шушы акчага гыйбадат кылу бүгенге көндә менә шушында инде вазгыятькә китерде. Шулай бит? Акчага кызыгып менә ришвәтләр алып, тиешле уранга акча килеп ирешми, кешенең хакы үтәлми, һәм шушы байлыкка кызыгу, акчага табыну, шушы кан куюларга, кешенең җанын алуга, кешенең намусын пычратуга, zulmлык кылуга, талаш үтерешкә китерде. Ни өчен акча кылына әйләнгәндә? Ерак китәсе юк инде. Бүген үзебездә шундый кылга әйләнә башладык. Шулай бит? Намаз вакыты керә, безгә акча эшләү, акча кадерлерәк Аллаһ Тәгаләгә караганда. Ярар, аннары укырмын әле дип, без акча эшләүбезне дәвам итәбез, акчага гыйбадат кылуыбызны дәвам итәбез, Аллаһка гыйбадат кылмыйбыз. Менә бу бик куркыныч, һәм кыямәт көндә бик каты үкенүдә булабыз. Һәм менә бу әмер итү дидек бит, бүгенге көндә каян беләбез? Аллаһ Тәгалә менә ярату дидек бит әле, яратсаң, синең әмерләрен үтисең дидек. Бүгенге көндә дә бит берәр әмер ишеттек икән, Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтте, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям эшләргә кушты дип, без кызыксына башлыйбыз. Ул фарызмы безгә, ул мустахабмы безгә, ул сөннәтме дип. Пәйгамбәр сахабалар бер кайчанда ул сөннәтме, ул мустахабмы, ул фарызмы дип тормады. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә сүзен ишетте икән, шуны эшләргә кирәк, яки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям хәдисеннән шуны әмер итте дип, алар сәми'на ва атa'на, ишеттек һәм буйсындык дип итагать итәләр. Бүгенге көндә без нишли башлыйбыз? Бу фарызмасын, бу мустахабмасын, моны эшләмәсәң дә буламысын? Һәм шулай ук тыелу килә икән, менә моны эшләмәсәң яхшырак. Без инде бу хараммысын, бу макрухмасын, яки хилафмы монда? Сахабалар юк. Сахабалар, әгәр дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям юк, ярамый дисә, алар нитеп сормыйлар. Макрухма бу, ярамыймасын, хараммысын? Алар ишеттек һәм буйсындык тыелалар. Һәм менә бу кызганыч, шушы дөнья белән алдаланып, без инде шушы гыйбадәтне җиңелләштереп бетердек. Һәм менә шушы гыйбадәтне дә кылып булмый, әгәр дә Аллаһ Тәгаләдән ярдәм булмаса. Шуңа да менә синнән генә ярдәм сорыйбыз. Безгә Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорарга кирәк, аңа гыйбадәт кылуны җиңеләйтсен өчен. Менә кемнәр инде намаз укый алмый, ураза тота алмый, Кур'ан укырга өйрәнә алмый, димәк Аллаһ Тәгаләнең аңа ярдәме юк. Шуңа күрә безгә сорарга кирәк: "И Раббым, миңа ярдәм итсәң иде, сиңа гыйбадәт кылуны, сиңа намаз укуны, ураза тотуны, хаҗ кылуны, садака бирүне, туганлык җекләрен ныгытуны, исти'ана, ягъни ярдәм сорау. Ярдәм сорау, ягъни Аллаһка менә тәвәккәллек кылу. Аннан өмет итү. Ва ман ятаваккал ала Аллаһ фахуа хасбух. Кем Аллаһка тәвәккәл кыла, ярдәм итә дип, яклый, саклый дип, ул аңа җитәчәк ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям да әйтте бит, Тирмизи җинтында килә дигән хәдистә: "Иза сәэлтә фасъалиллаһ." Гәрдә берәр нәрсә кирәк булса, Аллаһтан сора ди. "Ва иза истаъанта фастаин биллаһ." Берәр ярдәм кирәк булса ди, кемдә? Аллаһ Тәгаләдән сора ди. Монда да әйтә нәрсә ди? Ярдәм кирәк булса, Аллаһтан сора. Мәсәлән, безгә берәр сәфәргә, улуг сәфәргә барып кайтасы бар ди. Яки машинабыз ватылды ди, машинабызны рәтләтергә кирәк ди. Яки авырып киттек ди, берәр
яхшы табиб кирәк ди безнең дәваларга. Без иң беренче нишләргә тиешбез Аллаһтан. Эй Раббым, шушы сәфәрне җиңеләйтсәң иде, юлда яхшы гына хәерле кешеләр чыралса иде. Юл фаҗигаларына юлыкмыйча исән-сау барып кайтырга язсын иде дип. Эй Раббым, миңа яхшы механиклар эләгеп шушы машинаны ихлас күңелдән бер нәрсәне дә алдаламыйча җиренә җиткереп рәтләп чыксыннар иде. Шушы шушы ширемне давалап чыгарга миңа яхшы тәҗрибәле, гыйлемле, эшкерсез табиблар җибәрсәң иде дип. Чөнки кешенең күңелләре белән дә, уй-фикерләре белән дә Аллаһ Тәгалә идарә итә. Әгәр дә кешенең күңеленә сала икән Аллаһ Тәгалә сиңа ярдәм ит, сиңа ихластан ярдәм кулы сузсын дип, ул аны сиңа эшләячәк. Шуңа күрә турыдан-туры кешегә барганчы башта Аллаһ Тәгаләдән сорыйк шушы ярдәмне. Һәм карагыз, шушы аятта да гыйбадәт кылабыз дигәннән соң синнән ярдәм сорыйбыз. Ягъни гыйбадәт кылыр өчен ярдәм кирәк. Һәм менә бу хадистә дә ярдәм кирәк булса да башта Аллаһ Тәгаләдән сорады. Һәм әле бар бит әле Муслим җинтында килә торган хадистә: "Ихриз аля ма янфау вастаин билла ва ла та'җиз." Үзеңә файда китерә торган эшләрдә дә тырыш бул ди. Әйме? Вастаин билла. Һәм Аллаһтан ярдәм сорады. Тырышлыкка гына, гыйлем тәҗрибәгә генә таянырга кирәкми, Аллаһтан ярдәм дә сорарга кирәк. Ва ла та'җиз, һәм ялкауланма ди. Ни өчен ярдәм кирәк? Аллаһ Тәгалә сиңа сабырлык бирсен өчен, тауфик бирсен өчен, ялкаулыктан имин кылсын өчен нәрсә кирәк? Аллаһның ярдәме кирәк. Һәм шуңа да без һәр вакытта да Аллаһ Тәгаләдән намаздан соң да бит инде теге зикр тәсбих тартканнан соң да кылып куябыз шулай бит. Аллаһумма анни аля зикрика ва шукрика ва хусни ибадатик. Эй Раббым, бер Алла, үзеңә сине зикр итәргә, һәм сиңа шөкерле булырга, һәм яхшы итеп гыйбадәт кылырга ярдәм итсәң иде, ярдәм бирсәң иде дип сорыйбыз. Һәм менә шуңа да кешегә ярдәм белән мөрәҗәгать иткәнче иң беренче Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк. Әйе, кешедән ярдәм сорарга ярый, әгәр дә кешенең сиңа ярдәм итәргә көче, кодрәте диек инде җитә икән, гыйлеме, тәҗрибәсе, проблем юк, кешедән инде ярдәм сорарга. Әгәр дә кешенең шушы син ярдәмгә мохтаҗ булдың ди, әмма ул сиңа ярдәм итә алмый икән, бу инде аңа ярдәм сорау ул кешедән дин буенча хәерсез, ягъни тыелган гамәл. Әгәр дә инде ул ярдәм итә алмый икән сиңа. Мәсәлән, булырга может бит теге буны көндә нитәләр шулай бит, төрле теге ЛГБТ движениеларында теге мужиктан да бала таптырмакчы булалар. Шулай бит, бу бит мустахил, шулай бит, була алмаслык әйбер. Анда төрле экспериментлар, ниләр ясыйлар. Теге биле шундый хәбәрләр килә бит, бер хатын мужигыннан бала табуга таләп иткән дип төрле операциялар ясатып, анда маткаларын ничектер операция ясап утырталар. Менә шундый кеше булдыра алмаган шундый теләсә нәрсәләр сорау бу катгый тыелган харам булып тора. Бу мөмкиндә инде менә аузубилля теге хәтта җинесләрен алыштыра башладылар. Ират кеше хатын кызга, хатын кыз иратка. Аузубилля, бу инде бик куркыныч зур гөнаһлардан санала. Заптның идеологиясе шундай, акыйдасы теге ирне ир итмәскә, хатынны хатын итмәскә, уртанчы средний род, шундай балаларны кичкенәдән тәрбиялиләр. Менә бу куркыныч әйберләр табигатькә, фитрага каршы килә торган, Аллаһ Тәгаләнең шушы кануннарына каршы килә торган нәрсәләр бөтенесе тыелган, харам булып тора. Һәм кешедән дә менә кеше кодрәте, гыйлеме булып кына ул эшне эшли алса гына аннан ярдәм сорарга ярый. Әгәр дә булдыра алмый икән, аннан ярдәм сорарга ярамый.
Һәм шулай ук, әгәр дә мәсәлән, кайбер кешеләр бар бит, анда үлгәннәрдән шулай ук сорыйлар. Бер кеше үлде, бик тақвалы кеше булды, намазлар укыды, уразалар тотты һәм уйлый ул менә Аллаһка якын дип. Аллаһ каршында ул аерым бер урынга лаек дип инде шушы мәйеттән сорыйлар. Менә син бик тақвалы, яхшы кеше идең, син Аллаһка һичшиксез якындыр инде, менә миңа ярдәм ит әле дип. Хәтта динебездә тыелган Аллаһтан башка бер кемнән дә инде сорарга ярамый. Ягъни Аллаһны тиңдәш куярга ярамый. Бөтен нәрсәгә кудрәтле Аллаһ Тәгалә генә. Һәм сорарга кирәк Аллаһ Тәгаләдән генә. Тәвәккәл кылырга кирәк Аллаһ Тәгалә генә. Менә Аллаһ белән бер рәттән бер кемне дә куярга, бер кемне дә тиңләп, бер тигез итеп гыйбадәт кылырга ярамый. Бу инде тыелган гамәл булып тора. Шуңа күрә бөтен сорау, мохтаҗлыкларыбыз булса, ярдәм кирәк булса, хаҗәтләребез булса, без турыдан-туры Аллаһ Тәгаләдән мөрәҗәгать итәргә тиешбез. Чөнки Аллаһ Тәгалә ишетүче, берүче, "Иза сәәләкә ибади анни фа инни кариб уҗибу ад-даъвата да'i иза да'ан." Әгәр дә миннән кылым сораса ди, мин аңа якынмын ди. Һәм сораучының дуасына җавап бирүчемен ди. "Ва аннал масаҗида лиллаһи фала тад'у ма Аллаһи ахада." Дөрестлектә мәчетләр гыйбадәт кылу урыннары ди, ул Аллаһ өчен генә ди. Һәм минем белән бер рәттән бер кемгә дә ди дуа кылмагыз ди. Әгәр дә без менә берәр кешене, берәр мәхлукатны, берәр путны диек инде Аллаһ белән бер дәрәҗәгә куеп сорыйбыз икән, менә ул да ярдәм итәләр дип. Димәк, без аңа көч-кодрәт, русча әйтсәк, приписывать иттек. Ягъни көч-кодрәт белән аны бәйләдек. Әмма хакыйкый бар нәрсәне булдыручы Аллаһ Тәгалә генә. Аллаһтан башка бер кемдә бер нәрсәдә булдыра алмый. Лиллаһи мульку ас-самавати вал ард. Күкләр һәм җирләр ди Аллаһ Тәгаләнекенә. Бүтән бер кемнеке дә түгел. Яхлуqu ма яша. Һәм ул гына нәрсә тели, шуны бар итә. Аллаһтан башка бер нинди зат та, пут та, кешеләр бер нәрсә дә барлыкка итә алмый. Күктә җирдә булган барлык байлыклар да ул Аллаһ Тәгаләнекенә. Шуңа инде безгә сорарга кирәк кемнән генә? Аллаһ Тәгаләдән. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләдән башка нәрсәне сорыйбыз икән, димәк без Аллаһ Тәгаләне тиңләгән булабыз, бер дәрәҗәгә куян булабыз шушы ялган уйлап чыгарган путлар белән, ялган уйлап чыгарган иләһләр белән. Әмма бу инде нәрсә дидек? Аллаһ Тәгалә ачуын чыгара торган зур гөнаһлардан. Чөнки Аллаһтан башка бар бүтән нәрсәгә табыну, Аллаһ белән бер тигез кую, шулай менә бу путларга табыналар бит инде, күңелләрен бәйлиләр шушы акча белән, уйлап чыгарган шушы идоллар белән дигәндә, шушы сыннар белән. Бу Аллаһ Тәгалә иң яратмаган, иң каты ачуын чыгара торган, иң куркыныч гөнаһларның берсе. Аллаһ Тәгалә ярата бары тик үзенә генә буйсынганны, үзенә генә гыйбадәт кылганны, үзеннән генә ярдәм сораганны. Һәм менә монда да без Фатиха сүрәсендә көненә ничә тапкыр фарыз намазларны гына алсак та 16 тапкыр шуны сызыклыйбыз, искәртәбез, сиңа гына гыйбадәт кылабыз, синнән генә ярдәм сорыйбыз дип. Һәм шушындый сүзләрне әйтеп тә, әгәр дә без акчага табынабыз икән, зур абзыйларга табынабыз икән, Аллаһтан башка бүтән булдыра алмаган путлардан, сыннардан, башка кешеләрдән ярдәм сорыйбыз икән, ярдәм өмет итәбез икән, алар булдыра алмый торган. Димәк инде без Аллаһ Тәгаләгә шушы сүзләрне әйтеп, без аңламыйча әйткән булабыз. Яки ялганчы булабыз шушы сүзне әйтеп тә, шушы сүзгә тугры булып калмасак. Бу бик куркыныч. Һәм менә төп максат та бит безнең яшәүебезнең нәрсә дидек? Менә Аллаһ Тәгаләне генә хакыйкый иләх дип алып, аңа буйсыну, итәгать итү, табыну. Һәм шуңа да Аллаһ Тәгалә яратмый аннан башка бүтән
нәрсәләргә гыйбадәт кылыну. Менә тагын бер мисал китерәсе килә. Берәр кешегә яхшылык кылдык икән, булды шундый теге Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән безгә байлык бирде дә ди, бер эшебездә эшләгән бер кеше ошады да безгә, шундый теге ихлас күңелдән эшли, эшенә вакытында килә, иренә җиткерә, алдаламый, нитмәй, һәм моңа ярдәм йөзеннән машинасын алып бирәсен, өен төзеп бирәсен, премиялар биреп торасың, гел ярдәм итеп торасың. Көннәрдән бер көнне бу кеше кача. Конкурентка күчә, анда бүтән фирмага күчә, телефоннарны алмый башлый. Мин синдә эшләдем, так что бу эшләгән өчен дә, шушы өйләр төзеп биргән, машиналар өчен мин син каршында берни бурычым да юк ди. Ягъни бу кеше күңелендә нинди хис була инде? Zulm, гаделсезлек, шулай бит. Күпме яхшылык кылды, аңа рәхмәт йөзеннән бүтән фирмага, бүтән эшкә күчеп инде, хәтта инде рәхмәт тә әйтмичә, тегеләргә хезмәт итә, тегеләр белән эшли. Һәм Аллаһ Тәгалә дә шуңа бүтән ниъмәтне, уңайлыкларны тудырып, бүтән нәрсәгә табынабыз икән, бүтән нәрсә белән күңелебезне бәйлибез икән, бу бит инде чынлап ап-ачык гаделсезлек. Аллаһ Тәгалә карата, үзебезгә карата зөлемлек кылабыз, шулай бит. Шуңа да менә монда безгә хакыйкый шушы сүзләргә тугры булып, Аллаһка гына гыйбадәт кылучы, Аллаһтан гына ярдәм сораучы хакыйкый мөмин мусульманнар булырга кирәк. Аллаһ Тәгаләне бер нинди илаһ белән дә бер тигез куймыйча, бер кем белән дә бер нәрсә белән чагыштырмыйча. Һәм шуңа да Аллаһ Тәгалә безгә тәүфыйк хидаят бирсен, менә Аллаһ Тәгалә бер үзенә генә гыйбадәт кылырга, аңа гына тәвәккәл кылырга, аннан гына өмет итәргә, аннан гына куркырга, ярдәм кирәк булса, аннан гына сорарга, берәр яклау, саклау кирәк булса, Аллаһ Тәгаләдән генә шушы истиазаларны, яклау, саклауны сорарга. Һәм гомумән Аллаһ Тәгалә шундый менә көчле иман, тақвалык бирсен, күңелебез гел Аллаһ белән генә бәйле булсын. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә шушыны нык иман, нык тақвалык бирә икән, без депрессиядан да, күңел төшенкелектән дә имин булачакбыз. Чөнки әгәр дә бөтен күңел менә Аллаһ кына бирүче, безнең начальниктан да, эштән дә, фирмадан да безнең акчаларыбыз бәйле түгел. Бу кризис белән дә бәйле түгел. Менә Аллаһ Тәгаләне бирүче, Аллаһ Тәгалә язган икән миңа 90 яшькә хәтлек яшәргә, бәрбер яшәмнән дигәнә вазгыять булмасын дип. Шушындай безнең көчле иман була икән, менә бу стресстан, депрессиядан без имин булачак. Менә бүгенге көндә дә күп кенә бу инсульт, инфарктлар бит әйтәләр, күбесе шушы депрессия, стресс аркасында килеп чыга дип. Шулай һәм без менә шушындай ширләрдән дә үзебезне саклап кала алачакбыз. Әгәр дә без менә бу фикерләү, күңел яшәешен Аллаһ белән бәйли алсак. Аллаһ та шундый күңел тынычлыклары салачак безгә. Үзебез дә кайбер вакыт аңламаячакбыз. Менә шушындай сынауда біз бүтән вакытта бик каты борчылай, бик каты төшенкелеккә биреләк. Һәм сынау тагын ул вакытта күпмедер әле җиңелрәк иде, хәтта анда авырак. Әмма күңелдә ниндидер рәхәтлек бар. Күңелдә тынычлык бар. Аллаһ та шундый итеп сала, үзең дә аңламыйсың, ничек мин шундый үземне тыныч тота алам әле. Чөнки син Аллаһ турында яхшы уйлыйсың. Аллаһ та хәерлесен бирер. Һәм менә бу аятта безне өйрәтә, күңелне Аллаһ белән бәйләргә. Сиңа гына гыйбадәт кылабыз, синнән генә ярдәм сорыйбыз. Һәм менә бу сүзләргә тугры булып, Аллаһны гына гыйбадәт кылып, аннан гына сорап яшәргә насыйп эйләсен. Һәм ахыр чиктә шушы сүзгә тугры булган өчен Аллаһ Тәгалә безне бу дөньяда да уңышка ирештерсен иде. Һәм ахирәттә дә Фирдәүс җәннәтләренә кертсен иде. Субханакалла бихамдик ва шадайлан ва астагфирука ва атубу илейк.